Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2025 елның 15 июль сишәмбе көне Әнкарада 13 сәгать. Сез турыдан-туры эфирда Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Татарстан хәбәрләре программасы белән буларны беләсезме язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Бүген 15 июль демократия һәм милли бердәмлек көне. Төркиягә каршы башкарылган 15 июль көнге түнтәрлеш керешүеннән соң 9 ел узды. Җөмһүрият тарихының иң озын төне буларак санала алынучы бу керешү вакытында илнең һәр почмагында милли тотышны күреп булды. Төркия Бөек Милләт Мәҗлесе башлыгы 15 июль төнендә хаин түнтәрлешчеләргә каршы язылган каһарманлык дастаны белән бәйле белдерү ясады. Нуман Куртулмуш социаль медиадагы аккаунтында түбәндәгечә язды. Газиз халкыбызның горурлык көне булган тарихка алтын хәрефләр белән язылган милли батырлык дастаны 15 июльнең еллыгында шәһитләребезне олы ихтирам һәм рәхмәт хисләре белән искә алам. Аларның гаиләләренә һәм газыйларыбызга тирән рәхмәтләремне белдерәм. 15 июль халкыбызның демократиягә һәм милли ирадәгә тугрылыгын, хәрби түнтәрлешләргә каршы тору ныклыгын һәм ватаныбызны якларга әзер булуын күрсәткән иң ачык мисалларның берсе. 15 июль безгә демократияне һәм хокук өстенлеген һәр вакыт сакларга кирәклеген искәртүче гыйбрәтле сабак һәм шул ук вакытта тиешле бурыч булып тора. 15 июльдә түнтәрлешкә каршы чыккан ватандашларыбызның фидакарлыгы ярдәмендә бүген без киләчәккә тагын да зур өмет белән карыйбыз. 15 июльдә шәһитләребез җаннарын фида кылган бу җирләрдә кыяметкә кадәр тынычлыкта, иминлектә һәм хөрмәт эчендә яшәү өчен милләтебез белән бар көчебезне салып хезмәт куячакбыз. Илебезне демократияны саклап һәм ныгытып, хокук өстенлеген тагын да көчәйтеп киләчәк буыннарга тапшырачакбыз. Аллаһы Тәгалә бу юлда бердәмлегебезне һәм тынычлыгыбызны мәңге кылсын. Түнтәрлешләргә, хакимлекне үзләштерергә теләүчеләргә, террорчыларга бүгенгә кадәр юл куймадык, киләчәктә дә юл куймаячакбыз. 15 июль дастанын онытмыйбыз, оныттырмыйбыз. Төркиянең Дин эшләре рәислеге 15 июльне чаралар белән искә алачак. Дин эшләре идарәсе 15 июль демократия һәм бердәмлек көне уңаеннан ил күләмендә киң кырлы искә алу һәм дуга уку программалар үткәрәчәк. Чаралар кысаларында барлык вилаят мөфтиятләрендә 15 июль шәһитләре белән беррәттән барлык шәһитләрнең рухларына багышланып дуга укылачак. Өйлә намазы алдыннан барлык мәчетләрдә шәһитләрнең рухына багышланып Коръән һәм дуга уку чаралары булачак. Ил баш идарәсендә милләт җәмгыятендә үткәреләчәк программа исә Диния нәзарәтенең телевидение каналында турыдан-туры күрсәтеләчәк. Барлык мәчетләрдә бер юлы салават яңгырыячак. Шәһәр мәйданнарында уздырылачак искә алу чараларында Коръән-и Кәрим һәм дугалар укылачак. Вилаят һәм район мөфтиятләре вәкилләре шәһид зиратларына, шәһид якыннары һәм газыйлар янына барачак. Русия тышкы эшләр министры Сергей Лавров Кытай дәүләт башлыгы Си Цзиньпин белән күреште. Ике тараф Русия дәүләт башлыгы Пекинга ясаячак сәфәр белән беррәттән ике яклы мәсьәләләрне кузгатты. Русия тышкы эшләр министрлыгы сүзчесе тарафыннан сишәмбе көнне ясалган белдерүгә күрә Сергей Лавровның Кытай илбашы Цзиньпин белән күрешеп сөйләшүе белдерелде. Лавров Шанхай хезмәттәшлек оешмасы тышкы эшләр министрлары саммитында катнашыр өчен Кытайга китте. Русия тышкы эшләр министрлыгының интернет сәхифәсендә урын алган белдерүдә булай диелә. Министр Лавров Кытай лидерына Русия Федерациясе илбашы Владимир Путинның дустана сәламнәрен һәм яхшы теләкләрен җиткерде. Тарафлар ике яклы сәяси элемтәләргә караган төрле мәсьәләләрне кузгатты. Булар арасында Русия илбашы Кытайга озакламый ясаячак сәфәрнең хәзерлекләре дә бар иде. Русия илбашы Шанхай хезмәттәшлек оешмасы саммитында катнашу, Кытай дәүләт башлыгы белән күрешеп сөйләшү һәм Икенче бөтендөнья сугышында Японияны җиңүнең еллыгы уңаеннан 3 сентябрь көнне оештырылачак тантанада катнашу өчен Кытайга барачак.
Gazze'de jimirüler orta bara. Felestin'in Kızıl Ay uyuşması şişenbe irtengi saatlerde İsrail uyuşturgan hüjümlerde kim digende 5 Felestinlinin ölüvün harabeler ostunda koluşularının buluğuna borçluğun bildirdi. Felestin'in resmi haber agentliği Vafı'da hüjümlerinin Kudüs hastahanesi tireyağı bilen El Rimal tübeginde yurtsuz kolgan ailelerini maksat etip alıvın dürüst bildirdi. İsrail Gazze'de başkargan genotsid kibek suğuşta ölüşüler sonu 58 mindən arttı. Muhterem tınlavuşular, siz Türkiye Avaz Radyosu'nda soňgy haberler tınladığız. Karanlık bir gece kan
15 июль демократия һәм милли бердәмлек көне. Мөхтәрәм тыңлаучылар, 2016 елның 15 июль көнне Төркия хаин түнтәрелеш омтылышы белән каршы калды. Фето исемле террор оешмасы төрек кораллы көчләренә үтеп кергән төркемнәрне кулланып, дәүләтебезгә һәм дәүләтебезне вәкиллек иткән кыйммәтләргә каршы хаин һөҗүм керешүен ясады. Илбашы көллияте, Төркия Бөек Милләт Мәҗлесе бомбаланды. ТРТ Төркия телерадиокомпаниясе белән бергә күп санды дәүләт оешмасы түнтәрелешчеләр тарафыннан басып алынырга тырышылды. Анкара һәм Истанбул күкләрендә хәрби очкычлар белән, урамнарда танклар белән безгә янатылар. Халкыбыз бу вазгыятка битараф калмады. Әлбәттә, меңнәрчә ватандашларыбыз дәүләт башлыгының чакыруы белән дә түнтәрелеш омтылышын тоткарлау өчен шәһәр мәйданнарында, урамнарда җыелды. Җанын фида итеп, танкларының алдына басты. Боралаклардан ачылган утка каршы торды. Моңарча тарихта бик әз күренгән каршылык күрсәтеп, ватанын, дәүләтен, демократияны саклады. Халыктагы тәвәккәллек ярдәмендә дәүләтебез түнтәрелеш омтылышын уңышлы рәвештә тоткарлады. Моның өчен 251 шәһид бирелде. Йөзләрчә кеше гази булды. 15 июль көне демократия җиңүенең символына әйләнде. Шәһидләребезне һәм газиларыбызны рәхмәт сүзләре һәм хөрмәт белән искә алабыз. ТРТ Төркия авазы дөньяның һәр почмагында тәүлек буе сезнең белән. Татарстан хәбәрләре. Татар информ агентлыгы белгечләренең милли мәгариф язмышы өчен борчылуын яза. Мәктәптә туган тел дәресенең исемен үзгәртү Русия Федерациясе халыклары телләре турындагы канунга төзәтмәләр кертү һәм иң мөһиме, анда нәрсә булачагы төгәл аңлашылмау, булар барысы да галимнәрне, укытучыларны һәм зыялыларны борчый. Моңа күптән түгел кабул ителгән федераль закон, канун да өстәлде. Аның нигезендә туган телләрдәге илмә такталар, күрсәткечләр һәм игъланнарның статусы югала. Белгечләр Русия халыклары телләре турындагы канунга төзәтмәләр кертү турында фикер алышуны таләп итә. Татарстан зыялылары да милли телләрнең киләчәге һәм язмышы өчен борчыла. Белгечләрдә бу илдә халыклар артык булып чыкты дигән хис барлыкка килгән, дип яза Татар информ агентлыгы һәм миллиард татар язмасын тәкъдим итә. Тарих фәннәре докторы, Татарстан фәннәр академиясе академигы Индус Таһиров, татар теле Татарстанда түгел, гомумән Русиядә дә булырга тиеш дип саный. Чөнки Тукай теле белән республикадагы түгел, башка төбәкләрдә дә кызыксыналар. Филология фәннәре докторы, Татарстан фәннәр академиясе академигы Рүзәл Юсуповты бу борчуларны хуплый. Мин күп нәрсәгә борчылам. Мин гомерем буе Русия халыклары телләрен кысу, шулай ук аларның үсешендә төрле киртәләр булу турында язам һәм сөйлим, ди филолог. Рүзәл Юсупов фикеренчә, туган телләрнең шу исәптән татар теленең үсешенә ярдәм итми, киресенчә тоткарлый торган бик күп тискәре кануннар, законнар чыгарылды. Ул яңа канун өлгеләре, закон проектлары тел сиясәтен рус телен өйрәнүгә генә кайтарып калдырыр дип курка.
Барысы да яңадан урыс теленә кайтып калачак. Барысы да әлегә урыс теленнән башка туган телләрне үстерү мөмкинлекләренең киме баруы турында сөйли. Мин урыс теленә каршы түгел, урыс теле дә кирәк. Мин кечкенәдән урыс телен беләм һәм шул телдә язам, ләкин миңа туган телем дә кадерле. Телсез милләт юк. Татарлар Алтын Урдадан башлап рус дәүләтен төзүдә актив катнашканнар. Ни өчен алар кинәт кенә артык булып чыга? Татарлар беркемгә дә кымаучаламыйлар. Ипсаны Юсупов. Азатлык радиосы хәбәр иткәнчә, Казанны Татарстан башкаласы статусыннан мәхрүм итү турында хәбәрләр тарала башланган. Республиканың башкаласын федераль әһәмияттәге шәһәргә әверелдерергә мөмкиннәр. Сәясәт белгече Рустан Айсен фикеренчә, федераль үзәк Казанны Татарстаннан аерырга тели. Бу икътисади һәм сәяси контрольне үз кулына алу максатында эшләнә, ди ул. Казанга аерым статус бирелсә, ике аерым субъект барлыкка киләчәк, бүленеш китәчәк. Казан танылган көчле шәһәр. Ул төрле мәдәни, дини, төрки һәм славян дөньясын тоташтыручы үзәк. Татарстан хәрби сәнәгать һәм нефть-химия комплексы ягыннан алга киткән төбәк. Республика җитештерә, сата, акча эшли. Татарлар Русиядә сан ягыннан икенче урында тора. Татарстан үзе географик яктан илнең үзәгендә, Евразиянең йөрәгендә урнашкан. Бу фактлар Мәскәүне борчуга сала. Ни өчен? Русиядә системалы кризис башланса, татарлар 1990 елдагы кебек баш күтәрә ала. Мәскәү моны сценарийны алдан ук юк итәргә тырыша. Мәсәлән, шушы тасвирланган бер юл Казаннан башкала статусын тартып алу. Шәһәрне турыдан-туры Мәскәүгә буйсындыру. Демәк, икътисади һәм сәяси яктан бүленеш булачак дигән сүз. Бүленгән белән идара итү җиңел, дип фикерләре белән ортаклаша. Бүгенге көндә Төркиядә яшәүче сәясәт белгече Рустан Айсин Азатлык радиосына. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы дулкыннарында Татарстан һәм татар дөньясы хәбәрләре белән таныштыруыбызны киләсе сишәмбе көнгә чаралышыбызда дәвам итәрбез. Татарстан хәбәрләре. Төркия авазы радиосы һәр вакыттагыча яныгызда. Буларны беләсезме? Каштанның Анадолу җимеше икәнен беләсезме? Анадолу каштанның ватаны. Дөньяда 16 каштан төре бар, ләкин бүгенге көндә Европа каштаннары классында күрсәтелгән иң таралган төрнең ватаны һәм таралу үзәге Анадолу. Төрле чыганаклардан күренгәнчә, дөньяда каштан үстерү 6000 ел элек башланган. Каштан культурасының Анадолуда башланып, безнең эрага кадәр 5 гасырда Грецияга һәм аннан Италиягә барып җитүе хакында тарихи язмалар бар.
Каштан беренче тапкыр Лидия цивилизациясында очрый, ләкин борынгы заманнарда ул озак вакыт Лидия алмасы дип аталган. Ул вакытта иң яхшы сыйфатлы каштаннар Лидия цивилизациясы үзәге булган, бүгенге Төркиядәге Маниса шәһәренең Салихлы районы чикләрендә үстерелә һәм алар бик кадерле була. Чөнки анда крахмал күләме бик югары һәм ул бодай кебек туклыклы ризык чыганагы санала. Шуңа күрә ул айруча Көнбатыш Анадолудагы борынгы грек колонияларының иң мөһим ризыкларының берсе була. Греклар каштанны Анадолудан алып, бүгенге Грецияда үстерергә тырышалар. Озак тырышлыклардан соң алар Фессалия ярымутрауның Кастания төбәгендә каштан үстерүгә ирешәләр. Шулай итеп, каштан үзенең Авропа сәяхәтен башлый. Греклардан соң римлылар каштанны Кастания төбәгеннән алганга күрә, ул вакытка кадәр Лидия алмасы дип аталган каштанны Кастания дип атыйлар. Каштан Рим, Византия һәм Госманлы сарае кухняларында мөһим урын алып торган. Бүгенге көндә төрекләр табынындагы махсус ризыкларның берсе булган каштанлы пылау Госманлы сараенда Фатих Султан Мәхмәд идарә иткән вакытта каштанлы булгыр пылавы итеп әзерләнгән. Каштан урман чикләвегә, пестә, Әстерхан чикләвеге белән чагыштырганда иң туклыклысы. Бүгенге көндә каштан оныннан пешерелгән икмәк, печеньелар, глютенсыз продуктлар арасында беренче урында тора. Крахмалга бик бай каштанда минераллар да күп. С, Е һәм В витаминнары белән бергә анда фосфор, магний, күкерт һәм кальций минераллары да бар. Каштан бик файдалы җимеше белән беррәттән нык, чыдам, төзелеш агачы булган өчен дә иң мөһим агач төрләренең берсе санала. Буларны беләсезме? Bir телдә дөнья хәбәрләре trtworld.com адресында. Мактарам таңышар. Türkiye Avazı Radyosu'daki Tatar türündəki topşuları şuşunun bilen ahırına yakınlaştı. Bizim programda her gün Türkiye hem Qozan vaqti bilen gündüzge saat 1'de 16 metrli qısqa dolqınның 17.615 kHz işlığından Türksat 3A hem Türksat 4A yarışını bilen 3 tapqır w.trt.dinna.com internet adresi aşağı hem kısa telefonlarının TRT Dinna Tыңна qoşuntasından Voice of Turkey Vod East Radio kanalından topşula. Yorta saatlik topşularımızdan qabatlauın Türkiye hem Qozan vaqti bilen saat kişki 8-ci ortada 42 derece gün çağış yönelişindeki Türksat 3A hem Türksat 4A yarışları bilen 3 tapqır w.trt.dinna.com internet sahifesi aşağı Vod West Radio kanalından tыңлайсыз. Әлегә без сезнең белән саубулашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.